үз аңлы татар яшьләре бер-берсенә тартыла. Бигрәктә алар Казанга килергә омтыла. 2 ел сайын Татар конгрессы каршында оештырылучы яшьләр форумына 700 егет һәм кыз җыелып, кызыклы очрашуларда катнаша. Казан яшьләре дә төрле төбәк һәм илләрдәге чордашларына тартыла, җае чыкканда алар янына кунакка барып кайта. Элегрәк Ригада 2013 елның августында Таллинда Европа татар яшьләренең очрашулары үтте. Сәләт лагерына хәзер 3-4 меңләп укучы балалар туплана. Татарстан Мәгариф министрлыгының Залесный бистәсендәге җәйге лагерга да төрле төбәк балалары чакырыла. Менә шундый очрашулар арасында Татарстанның Яшьләр, спорт һәм туризм министрлыгының Идел үзәге оештырган чаралар аерылып тора. Алар ел сайын үтә һәм аларда 150-200 кеше катнаша. Программалары ошаш. Казан белән танышу, Болгарга яки Кырлайга бару, спортта, үзешчән сәнгатьтә үзара ярышу, тел, тарих, мәдәният, яшьлек, җәмгыять турында кызыклы сөйләшүләр, чыгышлар, мастер-класслар. Шулай ук республика күләмендәге мөһим чараларда катнашу. Россия төбәкләре яшьләренең лидерлар мәктәбе көз көннәрендә Казанга җыелса, июнь айында үсмер балалар милләтебез хәзинәләре дигән җәйге лагерга туплана. Бу чараларны да Идел үзәге оештыра. Июль-август айларында Казан янындагы Идел җәйләвендә бөтен дөнья татар яшьләре көннәре үтә. Быел татар яшьләре көннәре 23-нче тапкыр җыелды. 1990 елда Азатлык оешмасы башлап җибәргән бу җыеннарга хәзер Татарстанның дәүләт ярдәме күрсәтелә. Универсиада елында татар яшьләре көннәре августның соңгы атнасында гөрләп үтте. Онда 30лап төбәктән 160 егет һәм кыз килгән иде. Кызыклы дәресләр, бәхәсләр, экскурсияләр, атаклы шәхесләр белән очрашу, яшьләр үзләре оештырган сабан туе, сәнгать бәйгеләре барышында яшьләр милләтнең бүгенге хәлен, дәртен, матурлыгын, потенциал, мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Сарытау эшкуары Камил Әблязовның татар халкы язмышы турындагы тарих китаплары турында сөйләшү бигрәк тә кызыклы, мөһим булып чыкты. Бу чарага министрлык белән бергә татар яшьләре көннәрен үткәрүче Русия татарлары мөхтәрияте шурасының җитәкчесе, Дәүләт думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов, Бөтен дөнья татар конгрессының җитәкчесе, тарих фәннәре докторы Ринат Закиров бергәләшеп килделәр. Шунысы кызык, шул ук очрашуның хөрмәтле кунаклары итеп, Татар конгрессының иң беренче рәисе, атаклы тарихчы, бик күп китаплар авторы академик Индус Таһиров, милләт турындагы бәхәсләргә һәр вакыт төз бурыч салып торучы, актуаль мәсьәләләрне яхшы белүче тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков чакырылганнар. Бик үзенчәлекле очрашу булды бу. Соңгы елларда татар җәмәгатьчелегенең, бигрәк тә яшьләрнең милләт тарих турында шулай улпат шәхесләр белән бергә сөйләшүе тагын берәр кат булды микән? Моңа инде милли җанлы татар эшкуары Камил Әблязовның гаять мөһим 2 томлыгы һәм татар яшьләре көннәренең үтүе сәбәп булды. Бу очрашу турында аерым репортажлар багышларга мөмкин. Бүгенге фикер тәэсирләренең иң мөһиме Бөтен дөнья татар конгрессы, Россия татар милли мәдәни мөхтәрияте, Татарстан Республикасы җитәкчелеге белән берлектә татар милләтенең киләчәген кайгырту, хәстәрләү. Шушы изге эшнең нинди мизгеленә, кайсы тарафына күз салсаң да, хәл ителәсе проблемаларның күплеге, милләтнең көче, мөмкинлекләребезнең барлыгы күзгә ташланып тора. Бүген Дөнья студиясе сезгә быелгы татар яшьләре көннәренең иң беренче чарасыннан соң яздырып алынган әңгәмә күрсәтә. Минем исемем Рустам, фамилия Шәйхметов, Челябі өлкәсеннән. В Казани, во-первых, на улицах, магазинах, даже в подъездах слышна татарская речь, что вообще непривычно, там у нас в Челябинске никогда не услышишь. По-татарски написано, СМИ, там, передачи.
То есть это уже такой, можно сказать, даже Россия, но такая татарская Россия. Здесь. До фестиваля татарской молодежи я просто как-то себя никак не ассоциировал. Просто вот человек, там учусь. Челябинец. Челябинец, такого-то вообще не было. Ну, знал, что я так, татарин, а по-настоящему я почувствовал это, когда приехал на фестиваль татарской молодежи. И вот уже после фестиваля началась Форум или Дни татарской Дни молодежи? татарской молодежи. Сіз қайдан тұтасыз? Хакимова Рената, мен Красноярский крайдан. Ну, біздің Красноярда бек көп татар. Біздің Красноярда бар ансамбль Йылдыз. Аннары мен мен үйрендім татарша ауылда. Әбей бабай үйренді. Красноярдағы ауылда ма? Қойдағы ауылда? Красноярда ауылда. Не есіміне, не районда ол? Перовский район, деревня Долгом. Ну, этилер и нелер тоже сөйлешер, бүтін семьялар сөйлешер татаршаны. Хазір мен участвую в организации мероприятий Кызыл Яр. Біз йосыбыз культурный диалог, барабыз Казачинский районға, там Красноярский крайда. Сиңа татар болып яшәргә нәрсә ярдәм итә? Ну, то, что меня поддерживают друзья, татарлар. Меня только татарлар друзья. Аннары, если этилер, нелер. Сен қайсақтан келдің? Сәнісіз, менің есімім Максим Сабиржанов. Мен өзім Ремонткасынан болам, Мәсеке районында. Өзім бірінші курсын бітірдім Қазан федералдық университетінде. Бір ел оқып бітірдім. Шындан соң мұнда келдім мен бірінші мәртебе Дни татарской молодежі. Өзі біздің Оренбург өлкесінде біз милләтебізді сақларға тырышабыз. Бізде көп нәрселер бар, шынында айткандай концертлар, өзіміздің фестивальдар да бар Оренбург облысында. Анасын біздің культура мероприятиялар да өтті. Мәселен, Сабан той өткізіледі. Мен бик ұқсады мында бұл қазіргі яшьләр бик актив, үзләрен күрсәттеләр, бик матур. Татарча күбесе тырыша сөйләшергә, яхшы гына. Һәм башка яклардан теге җир, бию, политика яктан алар бик үзләрен яхшы табар. ТНВ планета, ТНВ Татарстан карыйсызмы? Сен карыйсыңмы? Карыйм, болгар радиосы тыңдайм, татар радиосы. Челябіде Казанны карыйлармы? Смотрят в Челябинск казанское телевидение. ТНВ. Сізде карыйлармы Красноярскіде? Әсәкәйдә карыйлармы? Без Самарада почти 90% татарча тапшыруларны карыйбыз. Демәк, беренче урында һаманда мәктәп, институт, культура или телевидение, газет, кайсы беренче урында, кайсы икенче, кайсы өченче. Давайте расставим по трем главным призовым местам. Культура дейді. Культура. Чөнки біз аны сақларға тиешбіз, ол бізге әти-әни бабалардан келе, біз шуны сақлап. И обычаи гаилә, гадәт, гореф гаилә. Демәк, әсәкәй әйтә, культура беренчедә ди, и аның белән бергә гаилә ди. Челябинск что говорит? Кто на первом месте? Что? На первом месте для меня это культура, танцы, выступления. Образование на последнем? Ну, для меня как-то ближе это образование. Красноярскта кім бірінші орында нәрсе? Семья, аннары образование, аннары культура. Оннан СМИ, оннан соң информация ма, дөртінші орында. Самарада? Самарада мен ойлым образование бірінші орында, анардан бүтін нәрсе башлана. Ну, конечно, и семья бірінші орында тұрырға тиеш, потому что семьядан бүтін іш башлана. Ничек әти-әни баланы балага айтса, шулай булачак. Ничек өйрәтсә аны. Күбесе татарлар, например, балаларны татар мәктәбенә бирергә тырышмыйлар. Ни өчен? Типа
ерак барырга, ниндейдир проблемалар бар. Алар уйлайлар, что вот это мешает балаларга. А бар шундай татарлар, кимге ерак булса да мәктәп, баланы ешкіна алып паралар, укыталар, потому что белелер, если бала өйрәнсә телен, гәрүгәдәтләрен, тарихын белсә, анардан чын татар үсәчәк. Бу сөйләшү 23-нче татар яшьләре көннәренең 1-нче көнендә булды. Таралышканда егет һәм кызларның кәефләре тагын да дәртлерәк, өметлерәк иде диләр. Күрербез моны да, күрсәтербез, Алла боерса, дөньялар шулай барса.